Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Сәлам, дуслар! Сәлам! Бүгенге тапшыруыбыз гади генә түгел. Без бүген сөйгән ярың белән кая барырга? Нәрсә бүләк итәргә? Һәм мәхәббәт турында нинди фильмнар карарга икәнен сезгә сөйләячәкбез. Димәк, гашыйклар көне. Бүген сезне шуның белән котлыйбыз һәм башлыйбыз. Әйт инде сүзеңне. Ну, Ислам, бәлки, башкалар көне уеннан бер калырбыз. О, әйдә, әйдә, иртәгә акбар суйный дип. Юк инде, берәр романтик җиргә. Нинди була соң романтик җир? Ну, белмим инде. Ә безнең арабызда иң яхшы ял итүче ул Талия. Ә, әйе, ул бит үзең генә түгел, ә сөйгән ярың белән дә кая яхшы ял итәргә икәнен белә. Әйдә, аңардан киңәш сорыйк. Әйдә. Сәлам, сәлам, сезнең белән Татарча Weekend сәхифәсе һәм мин Талия. Ышандырып әйтә алам, минем белән сез рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Бүгенге миссиямне мин үзем генә башкарып чыга алмыйм, шуңа күрә таныш булыгыз, Рәзил. Сәлам, сәлам. Бүген без сезгә сөйгән ярыгыз белән бара ала торган урыннарны күрсәтербез. Беренче очрашу урыны ул күзәтү тәгәрмәче, ягъни колесо обозрения. Бары тик сез, биеклек һәм романтик мохит. Хәзерге вакытта әлеге күзәтү тәгәрмәче зурлыгы буенча Россиядә дүртенче урында тора. Аның биеклеге 65 метр, шуңа күрә моннан Казаныбызның иң матур урыннарын күзәтергә мөмкин. Әмма башта шуны белү мөһим. Сөйгән ярыгыз биеклектән курыкмый микән? Юкса сихри мизгелләр куркыныч төшкә әйләнергә мөмкин. Без каты өскә мендек бит. Төшәбез. Китте. Киләсе инде традицион вариант ул кинога бару, ләкин бу ял төренең дә үз нюанслары бар. Барасы кинофильмның жанрын дөрес сайларга мөһим. Өченче вариант гади сәяхәт, ягъни прогулка. Бу бик баналь күренеш дип уйласагыз, үзегез белән фотограф чакырырга мөмкин. Бу очракта әлеге көн хәтерегездә генә түгел, ә фотосурәтләрдә дә калачак. Шунысы мөһим, фотограф белән баштан ук үзара аңлашу туырга тиеш. Шул очракта гына барысы шома үтәчәк. Мәсәлән, бүген безнең фотограф Юля. Привет, привет. Самое главное это обсудить образы в том, что в чем вы будете на самой фотосессии, чтобы вы гармонировали между друг другом, и кадры будут на, от этого интереснее. Вот. Дөрестән дә барлык нюансларны алдан ук сөйләшеп куерга кирәк. Мәсәлән, кием төсе дә фотосурәтегезне яхшырак яисә киресенчә начаррак күрсәтергә мөмкин. Шуңа күрә мин дә Рәзилнең өс киемен салдырып, аны ак свитерда гына калдырдым. Мавыгып китеп, төп максатыгызны онытмагыз. Сез беренче чиратта вакытыгызны һәм игътибарыгызны бары тик сөйгән ярыгызга бирергә тиеш. Сез монда аның белән бергәләп ял үткәрергә килдегез, ә индивидуаль фотосессиягә түгел. Шуның белән шул, әлеге урыннарда сез менә дигән итеп ял итә аласыз. Ләкин инде сайланган урын аның кадәр мөһим түгел. Иң мөһиме яныгызда яраткан кешегез булсын. Димәк, без әлеге бәйрәмне гашыйклар ничек бәйрәм иткәнен аңладык. Ә менә инде ялгыз булсаң, сиңа нишләргә? Менә мәсәлән, миңа, ну, ярый, мин шундый матур кыз, инде ничек булса да үземнең парымны табармын. Ә менә буйдак егет булсаң, нишләргә икән соң? Дуслар, дөресен генә әйткәндә, әлеге студиягә кемне чакырырга икән бүген дип озак уйладым һәм менә һәркем кызыгырлык шундый буйдак егеткә тап булды. Аның исеме Рәдиф. Кеше булмагач, Рәдиф кунакта. Юк, юк, бер дә алай түгел. Без чыннан да озак уйладык, кемне чакырырга икән, кемгә менә һәр нинди кыз караса да кызыгырлык икән. Һәм менә сиңа шун менә кызыбыз кызлар булган шундый коллективта шундый э, уртак бер фикергә килдек, сине чакырырга булдык. Әйтеп китәсем килә, бәлки сине безнең э, тапшыруны караучылар кемдер белмидер. Һәм менә сине якыннанрак белсеннәр өчен үзең турында өч кызыклы факт әйтеп кит әле. Мин менә күптән түгел генә әле бу сорауга үзем э, бер Инстаграмда пост ясармын дигән идем. Беренчедән, мин э, танылган э, Татарстанның танылган язучысы Хәсән Туфан авылында, Иске Кармәт авылында тудым. Нинди районда бу? Бу Аксубай районы, Иске Кармәт авылы. Шул авылда мин тудым. Мин хәзер горурланып теге әйтәләр бит, анда мин Тукай авылыннан дип. Мин Тукай районыннан. Тукай белән бер район. Бу беренче факт. Икенче факт, мин үз гомеремдә беркайчан да циркта булганым юк. Менә ул шундый теге моменталь хыял. Әгәр дә сиңа әйтәләр икән, иртәгә циркка барырга мөмкинчелек бар, һәм ул минем тормышымның бүгенге иң кирәк мизгеле дип әйтсәләр, шундук барам циркка. Өченче, мин укчы. Укучы? Укчы. А, укчы. Ну, укучы дип әйтсәң дә була инде. Мин укучы. 8 Б. Ну, ярый, син яшьтә 8 Б булмый инде. А, ярый, аңладык. Һәм менә мин шәхсән сине инде менә чаралар алып баручы, Татарстан күләмендә шундый масштаблы чараларны алып баручы буларак беләм. Ә менә кызлар белән танышканда син үзеңне кем дип әйтәсең? Мин тек, мин бизнесмен яисәм дә. Юк, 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 юк. Мин андый теге ысулларны бик хуплап бетермим. Ни өчен? Чөнки минем дусларым арасында бар шундый кешеләр, кемнәрнең инде әзме, күпме, әзрәк мөмкинчелеге бар, теге авыз тутырып, менә бу машина минеке дип әйтергә мәсәлән. Мин юк, мин бөтенләй, мин үзем машина алгачтын, хәтта әнигә дә ике атна тирәсе әйтмәдем мин машина алганымны. Кызлар ал машинасы бар, плюс. Яздыралар безне. Ләкин без бүген сине инде сөйләшеп утырырга гына чакырмадык. Бүген без синең өчен махсус сәхифә әзерләдек. Без федераль каналдагы бер тапшыруга шундый пародия ясарга булдык. Исемен әйтмибез инде. Үзегез белерсез. Һәм шуның ярдәмендә ни өчен син һаман да буйда һәм нинди кыз сиңа кирәк була икәнен аңлаячакбыз. Башлыйбызмы? Әйдәгез. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүгенге безнең тапшыруыбыз Әйдә, өйләнешик дип аталыр диер идем, ләкин юк, ул атала. Әйдәгез Рәдифкә кыз табыйк, чөнки инде вакыты җиткән. Минем исемем Зөлфия Гузеева һәм минем янымда иң якын ахирәтләрем Наилюшечка Сабитова һәм безнең астролог Талия. Димәк, Рәдиф, сәлам. Исәнмесез, кызлар, хәерле мизгелләр. Без шундый менә яшьләрчә, заманча итеп башлыйбыз әлеге тапшыруны. Рәдиф, нишләп синең һаман да хатының юк? Әлегә өйләнмәдем шуның өчен. Ә менә инде безнең э, ярәштерүче э, Наилюшка Сабитованан сорыйк әле. Синең фикереңчә, ни өчен ул һаман да хатын таба алмый үзенә? Булган үзе, әйме? Эшең бармы соң? Бар. Акчаң да бар инде, алайса эш булгач инде, әйме? Тукта әле, әйдә, бәлки менә йолдызлар безгә нәрсә ди икән? Бәлки характер, әйме анда үсәдер, Характер, әйе. Әйдә, белеп карыйк әле, астролог. Укчылар гадәттә бик актив, креатив һәм бик иҗади кешеләр. Һәм йолдызлар 2020 нче елда укчыларга мәхәббәт бүләк итәчәкләр. Менә бит, менә бит, менә бит. Геройның нинди икәнен аңладык. Ә аңа нинди кыз кирәк? Кара әле, кара әле. Йолдызлар нәрсә? Юк. Минем бит кызлар бар әле, кара. Әйе. Тейлор Свифт дип шундай беленький матур кыз инде. Әйбәт. Вә сөйкемле инде. Эй, я. Но мин чәчен э, кара төскә буятыр идем. Менә кара, кара төстә дә бар, кара. Аяклары нинди? Селена Селе, син еще таныш что ли? Буе кечкенә. Бәтәш, кара әле. Әнә, кара, кара чәчле. Әйе, менә әйбәт, менә әйбәтме? Әйбәт. Ну, вот таныштырабыз кызлар. Рәйхана, Рәйхана. Рәйхана, саташы Рәйхана инде. Әйе. Болар бөтенесе еракта безнең. Ә Рәдиф Казанда. Көтеп утырып булмый. Менә мин сезгә шундый кечкенә генә бер бүләк әзерләдем. Ноутбук? Без хәзер Рәдифкә э, шушы танылган шәхесләрдән, аларның йөзләреннән, аларның йөзнең э, кисәкләреннән дип әйтсәк тә дөрес булыр, бер тулы матур кыз сайлыйбыз. Казан кызын ясыйбыз, ә. Казан кызы ясыйбыз. Әйдә, э, менә. Һәм менә мондый модный бит, менә мондый. Җилкә хәтле, юк, җилкә хәтле. Җилкә. Монда үрелгәне дә бар, кара. Юкса Аңа җилкә хәтле хәтле бар. дидең. Юк. Менә монысы. Җыелган чәчне сайлыйк әле, җыелган. Вот это оставь. Ярый. Дәвам итәбез. Күзләр ниндиерәк кирәк сиңа? Менә Күзләр- менә мондый бар. Юк. Менә андый төлкегә ошаган бар. Бу Гүзәл Уразова түгелме? Иң өстәгесен сайлап кара әле. Это мужской. Ну, мужской да бәлки сиңа. Юк, бу ниндидер Фәрит абый килеп чыга. Эй, бигрәк сайланасың, сиңа ничә яшь инде? Бик әйбәт, әйдә калдыр шуны. Авызы ябык булса, әсир. Әйдә, юк, әйдә, э, менә астан икенче сул яктан. Сул якта, астан икенче. Мөмкинме борынын әз генә өскәрәк күтәрергә или шулай? Ярар, калсын, калсын, все, булган. Ярый, әйдәгез шушы уенны туктатыйк, ләкин миңа калса, менә дөресен генә әйткәндә, э, тышкы кыяфәт бик мөһим роль уйнамый. Шулай дип уйлап йөри инде. Ул юк, иң мөһиме, ул барыбер миңа калса, сине юк, без беренче э, күргәндә әлбәттә тышкы кыяфәткә э, иң зур игътибарны бирәбез, ләкин э, инде икенче чиратта ул сине аңларга тиеш һәм сиңа характеры буенча туры килергә тиеш. Һәм без Рәдифкә гашыйклар көнендә шушы парны табуын телибез. Һәм сиңа синең белән саубуллашабыз, ә безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Гашыйклар көне уңаеннан без татар эстрадасының иң матур һәм э, күренекле парларының Instagram аккаунтларына сәфәр кылырга булдык. Һәм беренче булып безнең э, Ләйсән Гиммаева аккаунтына керәбез. Әйе, аның менә шундый матур фотографиясе тора Булат Бәйрәмов белән, сөйгән яры белән. Туктале, кая резиденция Кыш бабай, Кар кызы. Без монда тапшыру төшергән, шулай бит? Әйе, төшергән яңа ел алдыннан карарсыз ютубта. Менә бу фотографиядә артта балалар, кемнәрдер йөри, ә менә бу уртада басып торучы шәхес шундый матур. Шүрәле. Третий лишний дип әйтер идем мин моны русча әйткәндә. Третий лишний. Ул бер третий лишний шулай бар. Парларда кирәкми мондый кеше. Димәк, алга таба барабыз. Гүзәл Уразова Һәм Илдар Хәкимов. Әйе. Ничек сиңа әлеге фотография? Бик текә. Текә. Илдар абыйны да бизәндергәннәр. Бизәндергәннәр бугай битләр шундый шома гына. Дөресен әйткәндә, безнең дә бит менә тапшыру төшергән вакытта бизиләр, ул теге бер начарлыгы юк инде аның. Ну, юк инде, эстрада кешесе матур булырга тиеш. Ләкин Гүзәл апайдан да матуррак бугай инде, шулайрак. Гүзәл апа матур. Гүзәл апа бик матур. Я раб, ислам. Ә, кара әле, менә бу фотографиягә мин шундый исем бирер идем. Менә җыр бар бит теге син минем җанның яртысы дигән. Бу син минем битемнең яртысы. Э, син минем битем. Син минем Шулай, битемнең икесен, икесен бергә кушып куйсаң, менә бик матур бер кеше килеп чыгар. Ә соңгы тукталырга теләгән пар ул Зөлфирә һәм Алмаз. Менә аларның күптән түгел шундый матур туйлары булып узды. Орча дигән. Мин бик яратам бу районны. Инде бик еш кына булган бар иде анда. Һәм кара әле монда язылган менә. Синең белән җырлар өчен матур моңлы көйләрем бар, сиңа гына әйтер өчен саклап йөргән сүзләрем бар. Сүзләрем бар. Син минем, Алмаз инде дигән аккаунтын инде. Һәм син минем дигән дә шундый шарт куйган. Түгәрәк. Син Русча минем, әйткәндә син ты минем мое түгәрәгем. все дигәнне аңлата инде ул. Бу син минем җир шарым. Әй, әй. Һәм алар менә шулай җирдә матур итеп тәгәрәп яталар. Күз нурым, йөрәк маем. Миңа калса, менә бу фотографиягә мин 5 балл куйыр идем. Һәм ул җиңүче безнең бүгенге рейтингта. Алты бармы соң? Ну, алты булсын. Һәм шул уңайдан менә аларның иң матур фотография булган уңаеннан хәбәрчебез Гөлназ Илһамлаев рубрикасына гашыйклар көне уңаеннан чын гашыйклар белән интервью ясарга булды. Әйдә шуны карап китик. Карап китик. Сәлам, егетләр һәм кызлар! Беләсезме, бүген минем алдында бик зур бер җаваплы эш бар. Ул да булса сезне сәләтле һәм шул ук вакытта бер-берсен яраткан бер матур пар белән таныштыру. Әле аларның кем икәннәрен мин белмим, тик миңа карта ярдәмгә киләчәк һәм мин аларны бик тиз арада табармын. Киттек! Мин аларны таптым, таптым. Бүген Илһам Лайфта кунакта Зөлфирә һәм Алмаз. Сәлам, сәлам. Сәлам, сәлам. Алмаз Мирзаянов, Мөслим районы Татар Бүләр авылыннан. Лениногорск шәһәрендә музыка көллиятен тәмамлаган. Сәхнә Алмазның тормышы. Ул анда 10 елдан артык чыгыш ясый. Зөлфирә Шәйдуллина Мирзаянова, Теләче районы Савыш авылыннан. Казан шәһәренең Әүхәдиев исемендәге музыка көллиятен тәмамлаган. Олы сәхнәгә беренче адымнарын 15 яшендә ясый. Икегез дә бер өлкәдә булгач, сезгә кыен түгелме? Өйдә бөтенләй булмыйсыздыр миңа калса. Берсе бер җиргә эшкә китә, берсе бер җиргә эшкә китә. Әйтәм, көне буе бер-берсен күрмиләр дигән сүз бит инде. Мин алай булдыра алмас идем. Өебезгә, йортыбызга бергәләп кайтып кергәндә барыбер күңелле. Уйлап Җырлап караганда. кайтып керәбез, Аллага шөкер. Алмаз, ә Зөлфирәгә тәкъдимне ничек ясадың син? Нәкъ менә шушы су буенда. Бер-ике көн эчендә уйлап йөрдем дә, тәкъдим ясыйсы көнне иртән генә шушы урынның администраторы белән сөйләшеп, шул көнне генә барып шигырьләремне яздырып, тиз генә бөтенесен җайларга туры килде инде. Бик күп линияләрнең бер ноктада киселешүен эшләргә кирәк иде. Аннан соң кулны сораганнан соң машинага кереп утырып өйгә кайтыр юлга чыкканда гына мин еладым. Менә шул вакытта гына башыма килеп җитте минем. Менә мин сезгә хәзер телефоннарыгызга хатлар җибәрәм, име? Сез бер-берегезне ничек әйбәт беләсез микән, юк микән, хәзер тикшереп карыйбыз сезнең белән. Бәгърем, мин пешергән нинди ризыкны ошамаса да ашаганың бар синең? Алай бик Провокацион сорау сиңа. Юк, бер ризыгың да ошамый синең генә. Ошый. Но Бөтенесе дә бик тәмле. Менә чынлап әйтәм, э, әле бит озак яшәгән дә юк. Күптән түгел Өйдә торган өйләнешкәч, э, алай менә бусы ошамады дип. Юк, андый, андый ризык юк. Әй, Алмаз, синең чират. Мине беренче тапкыр күргәч, нәрсә уйладың? Мин Алмазны иң беренче күрүдә үзе шундый зур гәүдәле, но самими шундый бала күңелле кеше икән. Андый кешеләр дә бар икән дип аптырап куйдым инде. Юл буе без бик ерак юлга киткән идек, Нижгар ягыннан. Юл буе көлә-көлә эчләр катып беткән иде. Алла бигрәк күңелле кеше икән бу дип уйлап бардым. Әгәр урамда минем белән берәр егет танышырга теләсә, нәрсә эшлисең? Болай да бит инде танышалар, болай да килеп кочаклыйлар, э, рәхмәтләрен җиткерәләр. Шуңа күрә мин ул яктан адекватно карыйм, эчтән янам, тыштан балкыйм, э, түзәм, ләкин артыкка китсә, барып әйтәм. Әйе, әйтми калганы юк. Соңгы тапкыр нәрсә өчен ачуланган идең? Олай ачуланганым юк минем аңа. Өйдәгесе тышка чыкмый, тыштагысы өйгә керми дигән зур бер матур безнең татар милләтенең принцибы бар. Шушы принцип белән яшәсәк, яшәп Ачуым килгәндә мин аңа Алмазга әйтәм, мин аңа ялганлап тормыйм. Нәрсә ошамый икәнен әйтәм, сөйләшәбез уртага салып. Ул шулай булырга тиештер дә инде. Икебезнең арада калырга тиешле. Отношенияләр башлангач ук. Әйтмә инде син, Башлангач ук инде сөйләшкән идек. Берәр кемгә берәр нәрсә ошамаса, уртага салып сөйләшәбез дип. Аллаһ шөкер. Рәхмәт бик зур. Яратып һәм яратылып яшәгез. Пока-пока. Пока-пока. Мәхәббәт ул үзе иске нәрсә. Ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Юк, миңа калса, һәрбер йөрәк кенә түгел, ә һәр кеше дә аны яңартырга сәләтле. Нигә алай дисең, Зөлфия? Ну, чөнки хәзер менә инде заманча шундый хисләр һәм мәхәббәтне аңлатуның яңа ысулларын һәрбер кеше эзли. Һәм табамы? Таба. Менә мәсәлән, хәбәрчебез Наилә тапкан, хәзер безгә дә шуны күрсәтеп китә. Карап китик. Эх, 14 февраль гашыйклар көне. Бөтен гашыйклар бер-беренә мәхәббәт аңлатырга ашыга. Мәхәббәтне гади сүз белән генә түгел, ә бию аша да җиткереп була. Хисләрне тоярга ярдәм иткән биюләрнең берсе ул, әлбәттә, танго биюе. Хәзер мин сезгә мәхәббәтемне аңлатачакмын. Дуслар, Болай булмый. Мин бер үзем генә бу биюне бия алмасмын. Шуңа күрә миңа ярдәмгә бер партнер кирәк. Мин инде үземә Гөләскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының бию пәришеген чакырдым, Артур Шәйдуллинны. Сәлам, сәлам, миңа сиңа берничә сорау да бар әле бүген. Биреп кара. Менә ничек син уйлыйсың, мәхәббәтне бию белән аңлатып буламы? Әлбәттә була. Ә, нинди генә э, бию стильләренә карамастан, һәрбер стильдә мәхәббәтне аңлатып була. Иң мөһиме биюдә ул партнершым белән элемтә булырга тиеш. Элемтә дә түгел, ә күз, дәрт һәм ул вакытта гына мәхәббәтне биеп уйнап була. Бәлкем биеп алабыз? Әйдә, биик соң. Ә, нәрсә биибез? Э, контемп, фьюжн, экспериментал, хип-хоп, э, нинди стильдә? Юк, юк, танго биибез. Танго? Әйе, гашлар көне танго. Ярар, танго тек танго. Бию башлана. Ул ничектер кызык иттереп, интрига белән һәм ниндидер сер булырга тиеш. Иң башында, мәсәлән, ди, без башлыйбыз. Менә болай иттереп. Хәзер этәм, син мине этәсең дә. Ха. Һәм Мгм. Безнең стыковка булды. Дальше мин сине хоп. Аннан соң мин сине болай резко гына үземә борам. Хау. Аннан соң бер, ике, өч. Башта башны кая барам? Ха, артка, алга. Әлбәттә, монда терсәк болай эленеп торырга тиеш түгел. Аның үзенең позициясе бар менә. Әйе, горизонталь. Өйрәндек, бәлки биеп тә алабыз. Ләкин бу әйберләр белән бик матур чыкмастыр. Әйдә, алмаштырабыз киемнәрне. Каян алдык соң ул матур киемнәрне? Хәзер башлы була. Кайтып килсәм урман юлыннан йөгерә, йөгерә, каршы чыгармын тәмле җиләк белән сыйлармын. Җир җиләгем, кура җиләгем, сагынып көтәм сине чибәрем. Зөлфия, беләсеңме, менә мин бүген барысына да үзләренең мәхәббәтләрен табуларын теләр идем. Беләсеңме нигә? Чөнки әлеге бәйрәмне матур итеп үзеңнең парың белән каршы алырга кирәк. Әй, син белән килешәм. Менә бәйрәм башында, бүгенге тамаша башында без бу көнне ничек бәйрәм итәргә белмәгән идек. Ләкин ярты сәгать дәвамында без үзебез дә өйрәттек һәм сезгә, тамашачыларга да өйрәттек. Сезнең белән Ислам һәм Зөлфия. Гашыйклар көне белән сезне! Хуш, хуш! Тормыш матур, яшәү татлы, икәү бергә булганда. Кайгылар да җиңелрәк, иңне иңгә куйганда. Кайгылар да җиңелрәк, иңне иңгә куйганда. Гомер буе безгә бергә шулай барасы да барасы. Парлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Гомер буе безгә бергә шулай барасы да барасы. Парлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Тормыш матур, яшәү татлы, аңлашып яшәгәндә. Көннәр нурлы, күңел җылы, син булсаң янәшәмдә. Көннәр нурлы, күңел җылы, син булсаң янәшәмдә. Гомер буе безгә бергә шулай барасы да барасы. Парлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Тормыш якты, яшәү татлы, мәхәббәт сүрелмәсә. Җанны җанга тоташтырган кыллар тик өзелмәсә. Җанны җанга тоташтырган кыллар тик өзелмәсә. Гомер буе безгә бергә шулай барасы да барасы. Парлар булып, бер җан булып, янасы да янасы. Гомер буе безгә бергә шулай барасы да барасы. Парлар булып, бер җан булып, янасы да Янасы.